Тук буйкайдарында ай тук тидер, тук һыуындай һыудары юк тидер. Тук буенда үскән ир-егеттәр хайлап кына юнган ук тидер, дип йырлана Тук буе дигән башкорт халык йырында. Замандашыбыз күренекле кинорежиссер Әмир Габделман улы Абдразаков менә шулай йырдарда йырланганса Тук буенда туып үскән ардаклы шәхестәребезнең береһе. 1934 елның 15 гыйнварында хәзерге Ырымбур өлкәһе Александровский районының Кайыпкол авылында Габделман һәм Канифа Абдразаковтарның икенче улы дөньяга килә. Әмир дип исем кушалар. Авылыгызның тарихы турында, нәсел-нәсәбегез турында нимәләр беләсегез? Авыл тарихы әлбәттә зур. Безнең авыл кешеләре улар әвәле булгандар инде хәзерге Кырмыскалы районында яшәгәннәр. Шу Кырмыскалы яктарынан, шу Тук буйларына яйләүләргә йөргәннәр. Мал куа шу якта елда шу якка барып, йөреп үзләшеп киткәннәр да шунда торып калганнар. Өметбай, Мөхәммәд Сәлим Өметбаевтар безнең шәҗәрәбездә бар. Арыгыз табын арыгы, шул табын арыгының Йомран тармагы инде. Йомран табындарбыз. Һезнең өегез юл сатында утыра, бит? Кайыпкол авылында юл сатында һәм кышкы бурандарда атайыгыз тәҙрәһендә, атайыгызның өйөнең тәҙрәһендә ут яна. Адашкан юлаучыларга маяк булып, шулаймы? Шулай, менә безнең йорт шулай тора инде. Йортка гына каршы теге ситтән юл килеп төшә, шуңа бездән борылып икенче якка китә. Шу кыш көне килеп төндә мондый вакытта бу кешеләр килеп, безнең йортта ут янып торган төндә килеп туктайлар да тәҙрәне шакылдатып килеп керәләр. Атайымдар һис нитмәй каршылыксыз каршы алып, шуларны кунак итеп, улар белән танышып, озатмайса калмай торган. Бездә һәр вакыт кунак була торганнар, һәм атайым бик күп йырлай торгайны. Шуннан һуң хәтеремдә атайымна инәем төшеп матур итеп бии торганнар. Шуларның икеһенең биегәннәренә хәтләп карап тордым. Әлбәттә урамда балалар уйнайдар, ә мин урамга сыкмыйм, шул табында утырам. Кайда карама, кайһы мәҗлескә барма, халык бик йырлап утыра торган. Һәр вакыт берәм улар күмәкләп йырламыйлар. Башта берәү йырлай, аны тыңлап утыралар. Шуннан икенчесе йырлай, аны тыңлайлар. Менә кис буена шул бер-беренә һөйләп, йырлашып кына утыра торганнар. Яланыгна йөрдең, ике күге бивкәй, халукай гөлүкәй, savarlagınay mikendey
көкемекен өткені өмірі біздің есепті түгілі бейбкайдай алқай қалған өмірі біздіңдей көпемекен қалған өмірі біздіңдей көпемекен. Әмир Ғабділмән улының сәсән һәм яраусы булган олатаһы Миңлебулат Абдыразаковтан язып алынган «Балакайым һине ай үстердем» дигән тарихи йыр башкорт халык иҗады йырдар томына ингән. Миңлебулат бабай Бик яраусы булган бит ул. Бек уста. Оның ак кыла дигән нейді, кыбайырды, ул көне буена һөйләп утыра торгайны. Баштан төшеп китә, әллә ничәсенә сәгать буена шуны һөйләп утыра, без тыңлап утыра торгайнык шуны. Әмир Ғабділмән улы әсәһе Канифәнең авыл күрше Иске Гомәр авылыннан якын кардәше Ширияздан Ишбулатовтың язмаларын Ватандаш журналында бастырган. Иске Гомәр халкы Бөрьян ыруына карай. Үткән башкорт хәлләреннән мин әйтәем һеҙләргә, оҡшаһа ла, яҡмаһа ла, ғәйеп итмәгеҙ беҙләргә. Әүәлендә беҙҙең башҡорт халҡы ла бик бай ине. Ҡышын йәйен ашағаны ҡаҙылыҡ ҡорт май ине. Ширияздан Сәсәндең шиғыр юлдары Шафиҡ Әминев Тамъяниҙың ижадына ауаздаш икәнен аңғарыу ҡатмарлы түгел. Мөхәммәтшә Буранғоловтың 110 йыллығына беҙҙең Хазина ижад берекмәһендә Сәсән дигән тапшырыу әҙерләнгәйне. Авторы күренекле ғалим Әхмәт Сөләймәнов ағай. Һәм шунда һеҙ Мөхәммәтшә Буранғоловтың образын һанландырҙығыҙ. Шундай хәл булды. Әмир ағай, Мөхәммәтшә Буранғоловтың бит Ҡайыпҡол ауылында Эҙе күп. Мөхәммәтшә Буранғолов һоҡланғыс яҙмышлы кеше бит ул. Ул һеҙҙең ауылда уҡытыусы булып эшләй. Иң беренсе беҙҙең ауылда уҡыта башлай ул. Атайым мәрхүм унда уҡыған. 68-нче йыл Мөхәммәтшә ағай Өфөләйне атайымдар саҡырып, уларҙы осраштырып, шулай мәжлестәрҙә отырған саҡтар булды. Шул ваҡытта мына был көйҙәрҙе яҙып алып ҡалдым инде мин. Атайымдың 67-нче йылда килгәндә яҙып алып ҡалдым шул көйҙәрҙе. Әмир ағай, һеҙҙең Ҡайыпҡол ауылының ҡарттары 1914 йылда беренсе донъя һуғышы башланғас, һуғышҡа, Мөхәммәтшә Буранғоловты һуғышҡа алмаһындар өсөн? Аны ул тарихы шулай. Ҡарттар йыйылалар. Сөнки нисек алып ҡалырға? Ауыл халҡы бик ярата. Һөйкөмлө кеше бит инде. Шундай уҡымышлы, һөйкөмлө. Ана ул уҡытҡан мәсет, мәҙрәсә бергә инде әле лә тора бит ул. Бынара ғына юҡ. Шул уҡ йорт тора ул. Шул уҡ йорт. Әле. Шул ҡарттар шулай итеп тәүәккәлләнеп Мөхәммәтшәне һуғыштан алып ҡалалар бит. Әгәр ҙә шулар ул ҡарттарҙа шундай нидәр етмәһә, аҡылдары етмәһә... Ә ниндәй аҡыл бит әле? Шундай аҡылдары етмәһә, белмәйем, Мөхәммәтшә ағай мөмкиндә билгеле булыр ине микән. Шул хәтле... Урал батыр, Аҡбуҙат һәм башҡа беҙҙең эпостары бар. Башҡорт халҡының бөтөн ижадын, фольклорын ул яҙып алып ҡалды бит. Шул беҙгә килеп етер ине микән? Етер ине. Етер ине, ул хәтле бәлкем килеп етмәҫ. Ҡайыпҡол ҡарттары Мөхәммәтшә Буранғоловты ауылда сход йыйып, мулла итеп һайлап, мулла итеп һайлап алып ҡалалар. Муллабыҙҙы һуғышҡа ебәреү, муллаларҙы һуғышҡа алмағандар бит. Шулай итеп рәсми хат яҙып алып ҡалалар, шулаймы? Шулай. Мына бит ул һеҙҙең ауыл ҡарттары башҡорт халҡының ижадына, башҡорт халҡының киләсәгенә ниндәй ҙур өлөш хеҙмәт индергән? Уның икенсе бер ни бар, ваҡиға. Зәки Вәлиди менән. Беренсе ҡоролтай йылы Ырымбурҙа.
Бірінші құрылтайға біздің тоқ сұран егеттері йылып, яқшы ат, һәм алтын юган менен, ер менен ат бүләк алып барып берелер зәке вәлдеге. Біздің тоқ сұран егеттері. Бірінші айында? Бірінші құрылтайда. 1917 елда? 17 елда. Ноябрь айында? Әйе. Арынборға біздің шул тоқ сұран егеттері йылып шылай. Мұхаммадша Буранқов нейіндайын тоже қатнашлығында. Фин хугышы башланғас, 4 бала атаһы Ғабдилман Абдразаковты хәрби хезмәткә алалар. Яудан имен-һау әйләнеп кайтып, иске өйдө кутарып, яңа өйгә нигез генә һалып бетүгә бөек ватан хугышы башлана. Тағы хугышка китергә мәҗбүр булды. Ул нигез без өйһез торып калдык, Ташкентта торып калдык. Бәләкәй усакты тирә-ягына писән өйебездә, писән өстенә нәмә башлады каплап куябыз да, шуны усак тирәләй, усак төне буена янайды, көне буена шуның тирәһендә ятып, ялып йоклай торгайнык. Гыйнвар айлары yetkәсен, декабрьдә халкы көндә yetkәс, бер апайга нигә сыга торгайнык инде, фатирга сыга торгайнык. Ул инде апай бик ни булды. Бик тиз генә кертеп бармады. Инәем шул күскә харашып, нетеп барып кирип китә торгайнык. Шу март айлары yetkәс, тагы көндәр сак елда башлаһа, безне куып сара торгайлар. Без шул тагы Ташкентка килеп яшәй торгайнык. Шулай итеп елдар үтте. Атайым 47 ел гына кайтып, шунда гына йортты халдык. Шу 5 ел бена 6 ел бена шунда яшәдек. Бөек ватан хугышы башланган елдар һезгә 7 яшь яңа гына тулган Кайыпкул авылының кыздары, егеттәр яуда саман өйгә ялышып, саман идәндә бейдер. Тыпылдатып басып бейдер. Шунда 7 яшьлек Әмир Абдразаков мандолинала уйнап кыздарды бейде. Мандолинала уйнарга өйрәнү тарихы нисәрәк булды? Onun tarixi bulay. Nişaptır indi men ağayımdan haramay turgaydım. Eli hararga korktum miken, әллә берәр hüda etdi miken mine. Тыйгандар? Eli tıydı miken, ağayım işke gitse, onun kitkeni kötüp güne turgaydım. İşik aldına sığıp, işke gitip, alsaygaç gına men üye kirem de, teginin mandalini alıp sığıp, hav boyuna çıkıp giderim, tok boyuna. Tok boyuna düşem de, kumda ultırıp, tırın. Birazdan boyuna şunu tege nakışma buldum, bek nakış buldum. Avulda muzikant yok başkası. Men gine әдірәктегі үйреніп алғасын да қазір көйдер бір артлы сыға башлады. Шуан апайдар, еңгейдар, аулақ үйге жылалар да, әйді бізге ойнайынды деп келіп ялынып алып кетелер. Мейсерге ғана отыртып қоялар. Қаш күн асубында мейсергенде отырағын енді ялынып, ойнай, шunda йоқлап кете тұрғайым. Йоқлап қалған сақтыр. Олар ойнап тұйылар да қайтыптылар, енді йоқлап отырып қалағын. Әмир Ғабдилман улы Кайыпкулда башлангыч мәктәпте тамамлагач, күрше Котос авылында 7 еллык мәктәптә укый. Шунда бер көне ишетеп кала, фронттан бер агай скрипка алып кайткан икән. Оның улы бар иде. Улы уйнатып хыялланган. Күрәһең, музыканы бик яраткан карт булгандыр инде. Шуннан о скрипканы улы тотып та карамый. Карга вакытлы алмай. Теге аслыктан башагаша бахыр үлә улы. Шул вакытта мин барып саптым. Скрипканы күрһәтте, бабай, мен там уйнап күрәм, бабай. Уйнап утырдым. Байтак уйнап утырдым. Көй сыгамы? Көй сыга. Сыгар була? Сыгара инем инде. Байтак уйнагас, мен там бабай, хат инде дип харай башлаган. Юк, улым хатмайм. Мен хатырга алып кайтмадым ди. Байтак елдар үтте, кирип кердим бабайга, уйнап сыгайм мен дедим. Шуннан отырдым, уже сагат киске 10-дар инде, каш күн декабрь айында, киске 10-дар үтте, битинде. Мен уйнайм, саат 12 булгандыр инде.
Шунан бабай әзрәк күз яшьләренә сыгарып алды. Ул яңгыз гына калган булган. Рәхмәт әйттем дә һуң бит инде. Сыгып киттем барганда, менә киноларга мак. Алдагы өйне барып киткәч, тавыш ишетелеп, "Әмир, кер" дип мине сакыра. Орал төенде. Әйе. Кер ди. Шунан бигер барып кердем. Ике куллап миңа ошайтып, улым, скрипканы хатмаһаң, мин һиңа бүләк итәм ди. Бабай нишәп мине скрипканы хатырга тиеш. Менә ике куллап минең ике кулга алды шул скрипканы. Һинең бер тиенең аксаң кирәкмәй. Тик минең скрипканы тот, хатма, уйна минең булын дип. Шулай итеп миңа берип чыгарды. Шундан алгас инде тагы уйнаным 1-2 саат буена уйнап утырган берне. Күңел булгансы, күңел тулгансы дигәндәй. Уйнай шулай итеп канатланып кайтып киттем. Бұл 50-нче елларның башында буламы бу? Бұл булды 53 елның декабрендә. 53 елның декабрендә. Һәм шул скрипка бүгенге Шул көндә скрипка мына, шул скрипка һезнең кулыгызда. Әйе. Атаһы Габделмәннең Туксаран буйдарының данлы яраусыһы һәм һунарсыһы булуы менән бергә Һабантуйдарда бил бирмәс көрәшчеһе лә булуы әлбиттә улы Әмиргә йогынты яһамай калмай. Әмир Габделмән улы үсмер сагыннан гир уйнату менән мавыга. Ул хатта концертлардагы сыгышында янәш куе булмаган ике күренеште гир спортын һәм скрипкала уйнау сәнгатен берләштереп маташа. Әйттеләр миңа, шулай сыга хәзер. Гирдәрне күтәреп сәхнәгә чыктым. Икешәр фут аяктарда, икешәр фут кулда. Ну халык әле булай уйнап бетәр Тамаша. бер тамаша. Уга халык шу хәтле Кулсава, көлә. Аюма килеп сактагыр инде. Булай әйтеп, шунда уйнатып алдым. Бер идәнгә төшмәне мана тоже вазы битендә. Идәнгә әйбәтләп куйдым да, шуның булай әйтеп Гир өстендә торабыз. Гирстендә торабыз, шуның булай әйтеп егетләргә әйткәнем, мин кул һелтәм скрипканы сыгарыгыз дип. Шуны гирдә торган кейін скрипканы бирделәр да, мин скрипканы уйнай бардым. Гирдә, ул инде халыкты бөтенләй аптырауга калдырды. Шундай көч белән бәләкәй генә скрипка. Әмир Габделмән улы урта мәктәпте тамамлагач, Сомадан һәм скрипкаһын тотып Өфөгә юллана. Урам буйлап китеп барганында Мәскәүгә театр сәнгате институтына укырга сакыру игъланын күреп кала. Һәм шунда барырга тәвәккәлләй. Авылдашы башкорт театры сәнгатенә нигез халыусыларның береһе Сәхи Сәитов та уның ниятен хуплай. Таланты ургылып торган, өстәвенә әзмәүрдәй кәүдәле, халыу кыяфәтле егеткә театр институтына һанау тоту әлбиттә кыен булмай. Башкорт театрында катнашып йөрнек, Война и мир операһында, шуның Номер Данченко Станиславский театрында спектакльдәрдә аңа бездә Мәскәүгә сакыра торганнар. Шуннан һуң күбрәк мин йөренем Мосфильмга. Мин Давженконы күрдем. Давженко үзе метод кадр куеп, мине куеп, грим халдырып, киендереп, үзе Поэма море дигән фильмда монда крупный планда бер егет белән икебез төшереп алды. Анда Екатерина дигән героиня кызыкайдың без агаһы булдык инде янәһе. Әмир агай булар үзе үк һезгә буласак кино режиссерга зур мәктәп булды, мәктәп. 1959 елда Әмир Габделмән улы Роза Кәримова, Зинира Атнабаева, Муллаян Һөйәргылов, Хәмит Яруллин һәм башка дуслары менән Мәскәү дәүләт театр сәнгате институтын тамамлап, Өфөгә кайта һәм Башкорт дәүләт академия драма театрында эшләй башлай. Актер булып эшләү дәверендә мажараларга ла осрай. Шулай гастрольгә бардык, Һабантуй бара. Әйдә егетләр киттек. Киләр мин дә бардым да, нишәп мин калайм. Мин калмайм инде. Автобус белән барып төштек тә Һабантуй көрәшкә урынга барып туктадык. Шуннан егетләр әйдә сык инде, сык, көчләп мине сыгардылар батырга каршы.
Төп еңеусіге қарсы. Төп еңісіге қарсы. Мен сықтым, нешептір тіге сықмай. Әйленем дейінем, 30 мәртебе әйлендім. Өздері күле башладылар. Нешеп қорқағығыз деп деген еді. Қорқағыз не деп. Солай шаушу кетті. Антый келіп сықты. Вот, тракторист такой-то. Мен де көңілге алып қойды, бұл тракторист бас әр уақыт теге ішлеп жүрген егет мәйтен менек электр бала бұл атып бересек. Сол қылт етіп башқа келділер. Мәйтен ең мен қапылғына атып бермем бұл ұзаққа түзмесек мен. Шынай құсақлап білге тартмалдар халы болды. Теге хиздеме жоқ мен başı şaylандырып қалымды қысқырып фана жақтан 1, 2, 3 деп бірақ қата бәй емгес нүкте қой керек деп халық қау етіп қалды мен қысқырып күліп жатамын. Актер эше нисек кенә охшамаһын, бала сактан күңелде биләгән кино төшерү хыялы еңә. Һәм 1962 елда Әмир Габделман улы Башкортстан телевидениеһына эшкә күсә. Ит белгәндән алып халкының моңына гашык булып үткән режиссерның тәүге зур эше халык йырҙарына арнала. Халкым һагышы дип атала ул. Ошо фильмге һез нимә өстәрегез? Менә бүгенге көн күзлегеннән сыгып. Монда мен инде онда бала айрым концерт номерларын күрсәткән вакытта уның титрдарын барында күрсәтеп бармайдар шул. Онда бере сахне экранда бер артист уйнай, ярсаты икенче әйтәйек мен менә Сөлейман Абдуллинның тавышын алдым. Ул вакытта Сөлейман агайды басып килделәр. Ход бермәнләр. Шуңсаны мен аны үзендә утырып чырайным. Миңа бирмә рөхсәт булманы. Шуңсын Хамит ярында утырды. Аккомның кара исемлегендә инде. Кара списогында инде, кара исемлегендә инде. Әгәр дә миңа хәзер рөхсәт булса, шуны яңадан монтаж итәргә мөмкинлек булса, фотоларын куйылар иде. Ярсыларның үзләренә. Ярсыларның үзләренә. Бала сагынан кайып кылда, күрше авылларда скрипкасы буларак туйдарга сакырылмай калмаган, бейергә яраткан, һәр төрле йола уеннарының уртаһында йөреп үткән Әмир Габделман улының артабанғы фильмнары халык биюләренә һәм туй йолаларына арналуы гаҗәп түгел. Уйлап йөрүнең берендә бу нейді йолалар дейсек, нейді вакыйгаһын корырга икән дип уйлап йөрүм шуны. Уйлап утырып әйтәм бу һәр бер йоланың үзенең көйе бар бит әйтәм. Шул көйләрне тезеп саккайдым. Туйга туры килә. Башкортстан телевидениеһының фондында Әмир Абдразаков, коллегалары Илдус Галиуллин, Алянус Биктимеров,
Рафаэль Биккенин, Фәнис Вәлиев һәм башка кинооператорлар менән әҙерләп тамашасыға күрәткән 5 типтәләп телефильм һаҡлана. Заһир Исмәғилев, революционер дипломат, халыҡ шағиры, исемдәренән генә лә был фильмдарҙың ни хәтлем әһәмиәтле булыуы аңлатыла. Әмир Ғабделман улының эшмәкәрлеге арҡаһында беҙ бөгөн, мәҫәлән, атаҡлы ҡурайсылар Ишмулла Дилмөхәмәтов, Ғата Сөләймәнов, Рәхмәтулла Бүләкәновтарҙың бергәләп ҡурайҙа уйнағанын, әле йәш Сөләймән Абдуллиндың йырлағанын экранда ҡарай алабыҙ. Ғаташевичке кірдім да енді Ғаташевич біздің етәкші телевидение бойынша Ғатағай айда бір айын онан түсіреген исмам Сüleyman Abdülin деп Қарағас Ғатағай бар түшірді. Мен түшірдім, мәйтем бір күн оны түсіне Фәнис Вәлиевқа айттым да мәйтем айда алып білуін көрәк, бірінші адам түсіріп алып қайтайық. Фәнис та келештілі, шо айтып, бір номер түсірәбі деп үш номер түсіріп алып қайттық. Ул вакытта черно-белый пленка. Бүгін алтын фонға инде бит инде. Сөлейман ағайдың яс сағындағы сырайы. Шул вакытта төшүрүп калганыма әллә шатланам. Был турала 1979 елда республикабыҙҙың гәзиттәрендә Башҡортостан мәҙәниәте тарихында оло ваҡиға тип яҙылды. Башҡортостан телевидениеһы үҙенең хеҙмәткәрҙәренең, башҡорт артистарының, райондарҙа йәшәгән ябай халыҡтың көсө менән әҙерләнгән башҡортса нәфис фильм күрһәтте. Өҫтәүенә 4 сериалы. Бер ваҡыт һөйләшеп ултырабыҙ да, берәй ҙурыраҡ әйбер эшләргә ине тип. Шуны уйлаша торғас, шул ҙур
китаплардан, романнардан, аларды һайлап чыктык инде карап. Не, хәтердә менә. Шуннан Яныбай Хамматовның трилогиясына тукталдык. Ул вакытта пенталогия юк, шул трилогия. Шуны сценарий язуга тотындык инде. Төшерә башланып 78 елның ноябрь аягында микән, декабрь башында микән. Мартка бетердек. Сценарий язудан тыш төшерү анһат түгел бит инде. Күпме кеше халык белән эшләгән. Вот. Анан ул бит әле ул вакытта хәзерге һәм телекамера түгел, кино. Аны проявка үткәрәләр, тикшерәләр. Бирок булса искә төшә бит инде. Шул да авырлыклар булды инде. Ратыла кылсаң? Һаугына. Вона кайда килеп татым һинәй. Фидул кутарына килеп суңгарсың икән. Әйткәндәй. Теге вакытта егылганда кабыргаларың һәммәме? Юк, рәхмәт агай. Абылай хәрби кием килешә икән үзеңә. Ике офицер погонына бармай. Нәмә мин уны үз белдегемнән таккан менә. Заки Валиди кушуы буенча мәле. Башкорт хөкүмәте кушуы буенча. Белдеңме? Кине гелә шулай тотып китте капыл. Икенче ел тотынган икән. Кине авыррак булды уларга. Районнарга чыгып, анда күп авыл халкында иде, йылкы өйрәләрендә. Техника әди бит. Тегендә лә бүләләр. Монда ла җитәкчелектән каршылык ана шуннан булды инде. Һезгә күп китә, сәгать күп китә, пленка күп китә. Ну барыр ярдәм иттеләр, аны яманлап булмай. Малый тағы кем Арслан? Тархан менен һөйләшергә Тархан сыккан. Нимә һөйләшәһең кит улдан? Бирде гал сыккан тим. Миңа юлымды буа. Юлдагыга юл, өйдәгегә өй. Мен юлбасардар юлыңына буам. Ап кит кешеләреңде. Яйләүдәргә кайтсындар. Миңа буйрырга. Һин кем? Мин батша хәзрәтләренең әмерен үтәргә барам. Патша тыныс яшәргә куша. Ә һин халык кыра бирәһең. Был ни эш бирдек ул? Мин кырам. Ярай. Күрһәтермен әле. Мин һиңа кыруды. Үткән Буаттың 80нче еллары алагында мәгълүм булуынча республикабыз мөстәкыйльлеге өчен хәрәкәт киң колас алды. Үзебезнең милли киностудиябызны булдыру мәдәният өлкәһендә ошо хәрәкәттең бер сагылышы тиһәк хата булмас. Башкортстан киностудияһын асу өчен башлап йөрүче һәм уның беренче директоры Әмир Габделман улы Абдразаков булды. Уның Әхмәт Зәки Вәлиди туган, Ышанабыз, Акмулла, Ишмулла, Илемдә һагынам исемле фильмдары тамашасының күңеленә хуш килде. Бүген дә Әмир Габделман улы еңһәтханлап иҗат итә. Ул яңарак милли батырыбыз Салаватка арналган документаль фильмның һәм Ташкайдарга яҙлым каргыш халык драмаһының сценарийдарын яҙып бөттө. Һәм шуларҙы экранға сығарыу йүнәлешендә эш алып бара. Что в том жеребце восхвалять? Ведь он на байге не скакал. В верблюде том что восхвалять? Он дальше тех гор не бывал. Что в том человеке хвалить? Хорошего в нем не на грош. Что мир этот бренный хвалить? В нем только страдание и ложь. В судье этом что восхвалять? Он песню послушную пел. В джигите том что восхвалять? Әмир Габделман улы менән Тәскирә Нәгъмиян кызы Абдразаковтарның гаилә стажына 36 ел. Аскар һәм Илдар исемле ике ул тәрбияләп үстергәннәр.
Бер туган ике агалы кустылының йырчыларның халыкара кимәлдә иң дәрәҗәле конкурслары еңүчеләре булуы тарихта билдәле хәл түгел. Әмир Габделман улының кайныһы Нәгымиян Мирсаяповтың фронттан язган хаты Ак аманат солдат хаттары китабына ингән. Яшь яугир Салават Юлаев кинофильмын карап, әсәрләнеп, Салават тукымынан булуы менән горурланып, Салаватта уйнаган мәшһүр Арслан Мөбәрәковка хат язган. Хатының адагында үзе турасында бераз мәгълүматлар килтергән һәм башкортмын дип өстәп куюды ла кирәк тапкан. Яңгай менән ничек бөтә дөньяга билдәле йырчылар тәрбияләнегез? Уны инде әлендә тәрбия итеп, әлендә теге алдан менә әйдә шулай тәрбиялек, булай тәрбиялек дип уйламадык без. Без уларны кешегә кешелсә булырга мөнәсәбәт тәрбияләнек. Кешесе тәрбиялек, кешене кәмһетмә, кешене менә үзе балага мен бала дип бәләкәй дип мин әйтмәнем, мөрәҗәгать итмәнем. Аны һәр вакыт үзем менән үземсә тиң итеп һөйләштем моның менән мин. Оны һин бала, һин бәләкәй дип унда һүзләр миндә бер вакытта ла булмады. Улар алды тәмәке тартма, улар алды тегеләй булар кыланып йөрмәнем. Бәләкәй сактан уларды бергә булдык. Ул телевидениеда улар һәр вакыт миннән эргәләп уталдылар. Съемкаларга барабыз, съемкалар бергә йөрнеләр. Тук буена кайттык. Тук буенда бергә булдык. Шуннан улардан аерым мин бер вакытта ла ял итмәдем. Гел минем күз алдында булдылар. Гаиләм белән һәр вакыт бергә ял иттек. Һезнең нәселегезнең кушаматыны әйтәйемме? Һезнең нәселегез Дею нәселе дип атала. Дею нәселе. Асуу менән, үз алуу менән әйтелгән һүз түгел бит ул. Ул яратып әйтелгән һүз. Ул теге көскә безгә хакланып әйтелгән һүз түгел. Дею хымак көсне дип әйтәләр. Тук буенда миңа шундай бер кызыклы хәлдә әйттеләр. Габделман Алатай Кайыпкул авылында йырлаган сакта Кәнсер авылында ишетелгән. Аралары 20 сакрым бит. Бәлки ошо яктан да аны Дею нәселе дигәннәрдер. Шулай. Шул хаттын күрсәтә. Шуңа күрә Әмирәймен бер кызыклы уйлап утырам әле. Халык арагына түгел, бөтә дөнья кимәлендәге иң данлыклы яраучыларның бәйгеләрендә катнашкан сакта, һезнең улларыгыз Дею нәселеннән икән белһәләр, бәлки кайбер дәгъваслар сыкматта иде. Шулай булганда ул Илдарга әйткәндәр, әгәр дә һин конкурска барсаң, без бармайбыз, куркабыз, без барырга куркабыз дип әйткәндәр. Әмир агай, һезнең иҗадыгыз килер буыннарга хезмәт итәсәк әле. Бу үзе зур бәхет. Өстәвенә атайыгызның гайрәтле моңын, мөхәббәт һәнен улларыгыз Аскарга һәм Илдарга күсергәнһегез. Һезгә Тәскирә Иңгәй менән бергәләшеп, улларыгызның гына түгел, янсәрләрегезнең дә, бүләсәрләрегезнең дә куанычларын бүлешеп, озын-озак гомерләр яшәргә язган. Амин. Рәхмәт, ел матур бизеңә. Шулай булырга язган инде. Йөрән сәйдә белән көрән сәйдең Тавит тәкәйендәй тиякәй